Аерылып китсәм дә синнән, Гомеремең таңында мин. И Казан арты! Сиңа кайттым сөеп тагын да мин. Ул таныш кырлар, болыннар тартты әүвәл хисемә. Тарта торгач куймады, кайтарды ахыр җисмемә. Кысса да синдә фәкыйрьлекләр, ятимлекләр мине. Иссә дә үз ишләремнән хур вә кимлекләр мине. Үтте инде ул заманнар. Очтылар шул кош кеби. Уйласам, ул көннәрем тик кичтә күргән төш кеби. Бәрсә дә дулкыннарың һич алмады, гарык итмәде. Алды дүрт ягымны ялкын, Якмады, харк итмәде. Бу сәбәптән аңладым мин. И туган җирем синең, җанга ягымлы икәндер ялкының да, дулкының. Җөмләтән изге икән ич, инешең, чишмәң, кырың, юлларың, авыл, әвен, кибәннәрең дә ындырың. Һәр фысулы әргабән, язың, көзең, җәй, кыш көнең, барча, барча вакыйк, киндер чабата ыштырың. Һәм көтүчең, этләрең, үгез, сыер, сарыкларың, барчасы яхшы, бүре, җен шүрәле сарыкларың. Бар уем кичен-көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың, минем саулык, авыруың, минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә сатмам милләт, миллиятемне. Синеке дип исәпләсәләр, бәхетле мин. Игелекле шагыйрең булырга ниятлимен. Күңелем милли дигән сүзне сөя, белмим нидән. Милләтем, минне милли ит, миңа шатлык бүләк ит. Һичшиксез, һәр хыялдан татлыдыр милләт хыялы. Шаша калсам, тик шул хыялдан гына булыр. Мине шагыйрьлектә мәңге тугры ит, Тәңрем. Шунда гына күңелемнең бөтен теләк омтылышы. И күк, ал җанымны, тик зинһар алма шөһрәтемне. Минемчә, онытылу, тибәрелү үлемнән яманрак. Үзем үлсәм дә, гаҗиз исемем үлмәсен. Югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп, искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең.